нешік деп әйтірге театр менің тұрмышым ол міне банальный әйберлер бетін дәмі. Шымдардан ұяларға керек мен. Илдус Ғабдрахманов. Бүгінгі күнде Татар театрының әйден барушы артистларының бірсін тамашашы нәқшу исім фамилиясында біле. Артистның шын фамилиясы ise Абрахманов екенлігі бар тек яқынларына ғана мәғлум. Өз вақытында Шамил Зинурович Закиров мұндай фамилия болмай деп атышларақ Ғабдрахманов фамилиясына алыштырға тәқдим ете. Егіт ризалаша, шулай етіп зор сәхнәгә яш артист Илдус Ғабдрахманов болып атлый. Hem korkmazsa, bir kimde tırlamazsa, hıyal getirge değişeceksin. Апас ауылында туып өскен Илдуске артистлық шире кішкенеден үк ере. Хайыр аны артист болып туған десең дә була. 8-нче сыйныфны тәмамлап, Казан театр училищесына укырга кирип карарга да уйлый Илдус. Ләкин чит шәһәрдә тулайтырак булмавы яшь егетне әзрәк куркыта. Бәлки вакыты җитмәгән буладыр. Бәлки язмыштыр. Ни генә булмасын, вакыт узгач, барысы да бәхеткә каршы икәнлегенә ачыклана. Зур артист булу хыялы белән яшәгән Илдус көннәрдән бер көнне Мәскәүнең атаклы Щепкин училищесына укучылар кабул итү турындагы игъланны күреп ала. Мәскәүгә шул Щепкин училищесына татар студиясы җыяларды инде. Бар. Шуннан соң Миләүшә апа әйтте, Миләүшә апа менә ничибез. Миләүшә апа әйтте, әйдә сынап карыйк диде. Миләүшә Алиуллина Илдус Ғабдрахмановның беренче остазы. 40 елга якын элек авылга яшь белгеч, режиссер булып кайткан ханым ул көннәрне бүгенгедәй хәтерли. Шыбырдап яңгыр ява. Шуннан 3 сентябрьләр микән 2 сентябрьләр инде. Балалар ишелеп килеп керделәр коридорга бөтенесе дә инде. Шуннан мин аларны җылыттым, яңгыр астында калганнар, урманга менгәннәр экскурсияга. Сез кем диләр инде, миңа әйтәм, мин режиссер булып килдем монда. Шул вакытта әйләндереп алдылар, шушы Илдус та бар анда, бөтенесе дә бар Илсиярләр, бөтенесе мине класслары белән. Мин әле анда Илдусны белмим, Илдусны дип белмим инде. Давай безнең белән дә эшләгез, мин балалар белән эшләмим, әйтәм, алар белән. Мине чакырып алдылар пионерлар йортына. Әйдә эшлә, балаларны җый. Менә шулай торып эшләп киттем мин алар белән беренче танышуым Илдуслар белән шунда булды. Керү имтиханнарына да бергәләп әзерләнәләр. Язмышын хәл иткән сынауларда да Миләүшә апасы янәшәдә була Илдусның. Щепкин укытучылары янына, профессорлар янына кереп утырдым. Утырам, хәзер Илдус керде бер заман. Илдус әйтә, Миләүшә апа, килеп кердем дә кылтырап ди, аяк кылтырый, кул кылтырый. Күрдем дә Миләүшә апаны ди. Ни куркым әле Миләүшә апа монда ишетеп әйттем ди. Шулай дип шундый иркен итеп ул сынау үтте, искиткеч менә. Тұралар келіп кірдім, бір өзім қарайым, бір үйлелеп кіші болғандар. Шақ қатырылдым, әйтем, ләт ләттім. Кім сен? Әйтем, нәш болса, гранча! Бірәр қызық кіші көрсет әлі, олда бірәр қызық кішіні білесің бі? Әйтем, қалдым, немде қызық кіші көрсетіргенді бұларға. Білмеймін, мына көршіде бір әбей бар. Илдус никаларың бар. Сөйледірейінді. Шоң бірақ көрсеттім. Көрділер. Күлушілер де болды бұғайындан да. Шынан соң отырды, кел отырды. Әйтәлі Илдус. Кім ол Шекспир деп. Әмін тігі. Понятно не надо. Там Шекспир, Шекспир, Шестакович, Шопен, Шуберт, там композитор. Енді таңдық бір кім бір сөздәшмей. Мен қарап тұрам, мен бек тіге ақылы шырай білен мәрхум Владимир Константинович біздің худруги дейін бірінші курста. Қарады, Илдус, ты знаешь, Шекспир это драматург. Мен так, Зур хәләкәт туып килә. Ул әлегә билгесезлек томанында яшәгән. Тик бераздан гомеремне зәшәү.
ниндидер бір қорқыныш сәбәп арқасында. Бик карапны алға айдаушы күптен инде жилкәннәрне хәсиятләп кырып куйган. Әйдә, кирик, әфәнделәр! Бүтінләй теге мұғжиза деп әйтергә була, чөнки Ромео и Джульеттаны Шекспирны композитор деп әйтеп, аннары Шекспирның үзендә уйнавы шулай үзе берней бәхет. Менимчә, ул бик әйбәт спектакльләр булды. Сау булыгыз ду. Әйбәт спектакльләр Илдус Габдрахмановның репертуарында чыннан да күп. Михаил Семенович Щепкин исемендәге югары театраль училищесын тәмамлаганнан соң, аны бер төркем сабакташлары белән Галиәскәр Камал театр труппасына эшкә алалар. Шакаларда булдык. Ничек монда килеп эләктек? Шуны хатırlыйсыңмы, юкмы? Хәтерлим нигә хәтерләмәдем? Иске жаннардан икәнсең, сөйлә, кайларда булдык, ни айтардык, сөйлә, барысын да сөйлә. Минем җиңем кайда? Кичә көндезге 12-дә без барыбыз да институтта җыелышта очраштык. Анда безгә тантаналы рәвештә дипломнар тапшырылды. Илдус ул минем бала чагымнан бирле бергә янәшәдә барган минем чын якын дустым ул минем. Без игезәкләр шикелләнең юл буе тормыш менә шушы бала чак юлыннан алып, аннан соң инде мәктәп еллары, аннан соң шушы институт еллары һәм менә бүгенге көндә дә иҗади тормышыбызның иҗади юлында да бергә аның белән янәшәдә атлыйбыз. Дусларын бер вакытта да ташламый, начар сүзләр белән кешене әйтик, сөйләми, бик яратам, хөрмәт итәм, әти-әниләрен дә белә идем. Якташым буларак та хөрмәт итәм, якташым буларак та яратам. Әйтеп китәсем килә, ул бик тәмле пешерә. Ул ярата пешерергә, куяннан да пешерә, ул әлләр пешерә ул. Бөтен яктан талант килгән. Сәлимә белән алар бик пар килгәннәр, бик матур гаиләләре, субханалла, күз тимәсен. Аннан соң бит әле ир белән хатынның бер эштә, бер өлкәдә эшләүләре үзе бер бәхет. Шуңа күрә алар бергәләшеп театрда эшләүләре бер-берсен эштә дә, идә дә яклап, дип әйтик инде, бер-берсен аңлап яшәүләр безнең өчен бик әйбәт күренеш. Сәлимәне дә яратабыз, Аллага шөкер. Сәлимә дә бик әйбәт, бик кешелекле, бик ярдәмчел хатын-кыз. Син мине яратасыңмы соң, Илгизәр? Яратам билгеле. Ә ни өчен яратасың? Мин каян белим? Ничек инде белмисең? Ә син мине ни өчен яратасың соң? Мин бит сиңа яратам дип әйтмәдем. Яратмагач нигә үшәсең соң? Рәхәт булганга. Илдус белән Сәлимә театрга бер вакыттарак киләләр. Илдус башлап җибәрүче артист. Башкортстан ягы кызы Сәлимә яшь балетмейстер-хореограф. Бүген аларны бер-берсеннән башка күз алдына да китереп булмый. Идеальный, без бер-беребездә шулай шаяртабыз инде, идеальный дип әйтәм. Вы, наверное, так ощущаете, и мы же себя со стороны не видим. Без үзебезгә бәя бирә алмыйбыз. Кырыйдан яхшырак күренә торгандыр. Бергә булу, эшләү безгә рәхәт. Эш дәверендә барганда ул сизмидә кала саман диярсән. Ничектер гел эшкә бәйләнеп, эштә бәйләнеп, шулай бара, ничектер бер-беребезгә теге беренче карашта гашыйк булдык дип әйтә алмыйм. Безнең ул менә шулай әйтәм, еллар ел буена килде, без өйләнер алдыннан да ничә 7 ел җирдек дигәндә. Шактый безнең. За честность, наверное, за талант. Туры сүзле, талантлы, кешелеклеге өчен эшне туры булганга мин аны яратканмындыр. Бер караганда ул яшерен кеше кебек, ләкин ул бик ышанычлы. В самом начале тоже сделай-ка, покажи, что ты там не совпало. Я, мен буталдым анда. Да, вот это не совпало. Это же понесло меня. Я там бир. И это полегче, Кызлар. Сейчас полегче, и чтобы рука легче была у вас. Бер кайчан да минем эшкә кысылмый. Эштә, әгәр дә ул теге режиссер эшенә кирәк икән, анда нәрсә булса да, үзенең теге замечаниеләрен әйтергә була.
Sen de türlü fikirlerini aytala. Anda men аңа мен анысын тыңлыймы юкмы, анысы минем эш. Әлбәттә без сәнгать турында бар, өйдә дә сөйләшәбез, өйдә дә була инде әрләшә торган чакларда, ансыз булмый, ничек булын. Аны төрлечә була. Хатын-кыз инде ул. Спорим ужасно. И ругаемся, да, и спорим, Әйткәләшәбез дә, ачуланышабыз да, мине аңламаса бигрәк тә ачуым килә. Вакыт үткәч суынабыз әлбәттә. Кая булса да китәсең икән, без инде хәер ничек дип әйтим, бер-беребезгә шул кадәр бәйләнгән, хәтта гастрольгә киткәндә дә бер көн ул минсез тора алмый, мин ансыз бер көн без хәтта отпускада да барып бергә бит инде. Ял йортына барасың бергә, бер тапкыр менә шулай мин бер үзем санаторийга барган идем. Ул авылга китте, мин монда ничектер уңайсыз булмый алай. Любит мою геркулесовую кашу. Минем сылы боткасын бигрәк тә ярата. Бу турыда ул бөтен кешегә сөйли бугай. Рецепты гади генә булса да, бик яратып ашый. Говорит, что я ее лучше всех готовлю. Сәлимә Әминова 50-дән артык спектакльләргә бию һәм санам бетергесез хореография номерлары куйган. Россия һәм чит ил театрлары белән хезмәттәшлек итә. Сине режиссер буларак син нәрсә турында спектакль икән җентекләп аңламыйча биюне куймыйм. Чөнки бию, спектакльдәге бию, ул инде бию генә номер булырга тиеш түгел, спектакльнең ичке хәрәкәтен дәвам итә торган һәм төп фикерен алып бара торган ысулларның берсе. Вот тут что-то задумались опять. Сәхнәгә гашыйк булган шушы ике шәхесне биюгә булган мәхәббәт тә кавыштырмаган микән? Ничек кенә булмасын, Илдус Габдрахманов һәм Сәлимә Әминова аерылгысыз матур пар. Әйтерсең лә, нәкъ бер-берсе өчен яратылган. Сәлимәне Илдусның якташлары да үз итте. Алар апаста кадерле кунаклар. Татарстанның халык артисты Илдус Габдрахманов йылдыз булса да, апасылар өчен ул беренче чиратта авылдаш. Шы сәхнәдә бит инде, шы сәхнәнең идәннәрен, тузаннарын сыртып үстек без. Биредә атаклы шәхес белән чиксез горурланалар. Һәр даим чакырып торалар. Илдус та якташларын бик якын күрә. Мондый ирләр каян килә дисәң, апас якларыннан киләдер, зия ярларыннан киләдер. Матурлыкны маңгай күзе түгел, күңел күзе күрәсең. Оста итеп дөнья биюләрен, татар моңларына тезәсең, үзәкләрне безнең өзәсең. Ай, рәхмәт, от души. Бу китапны сезгә дип язып, менә махсус Бик зур рәхмәт. Менә бит мала. Иң күңелле чаклар шушында үтте бит инде, шушы урамда. Хәтерлим, әле бу урам юк иде, менә булай җәяү җырмыйлар иде. Монда машиналар кышын теге бызлаукта без конькилар, тимер аяклар белән шушыннан үтәләр кыш көне. Җәен инде велосипедтар шуннан гөрләтеп. Әлбәттә искә төшерәсең. Аннан хәзер инде минем абыем да, әнием дә, әтием дә монда җирләнгән, шуңа күрә барып кайтмыйча ярамый. Туганнар әле бар, Аллага шөкер. Шулай аларны сагынып кайтасың. Әлбәттә сагындыра туган яклар. Менә бу туган йорт. Шушында туып үскән. Шушы рәшәткәләргә терәлеп, терлек һәм ниләр эшлидер. Төрле упражнениялар. Ул вакытта бу зур кебек булган инде. Без шунарга асылынып, менә булай асылынып баскан булган. Һәрберсенең туган көнен шушы ишек алдында үткәрәдер. Концерт ясыйдыр шунда. Кирпечләрдән сәхнә ясап куеп,
Мәктәп еллары артта калганга, инде шактый вакыт узган. Ләкин Апас урта мәктәбе тарихында бу кадәр дус классташларының булганы бар микән? Алар бүгенге көндә дә гел аралашып, елына берничә тапкыр очрашып торалар. Мин әйбәт ударный троечник әйбәт. Эшләр, минем специальность буенча барлык дәресләремә 5 куйдылар. Ул физкультура, пение, труд. Алардан барысында 5 тием. Укыганда нинди билгеләр искә түгел. Икелеләргә укмыйдыр. Бик шаян, бик үзенчәлекле бер юморлы. Без аны только сәхнәдә генә күрәдек. Бу киләчәге только артистик беләдер. Аның беренче көннән үк йолдызлыгы юк. Гел безнең арада, гел безнең белән сөйләшеп, менә даже күргәнсез фойеда бөтен исәнләшеп узалар, барсы белән исәнләшә, барсы белән дә фотога төшә. Искитмәле йолдызлыгы юк. Күңелендә 18. Безнең дә шулай юк. Менә очрашабыз, безнең менә ул 30 ел мәктәпне бетергән дип әйтерлек түгел. Безнең балалар да искитәләр, сез менә әлдә хәзергедә юношеский задор калган дип әйтәләр безне. Аның хәзер дә шул, анарга 50 яшь биреп булмый. Хәзер дә 18 яшендә. Привет. Ну тоже одноклассница. Классташлары танылган артист Илдус Габдрахмановның бер генә премьерасында карамый калмыйлар. Тоқтағыз әлі. Менің сізні қайдар күләнім бар түсірі. Бек мүмкін. Кеше сізні трамвайдан түртіп түсірмеділер ме? Айо, ол кеше түгел, ол үшінші күн. Кеше мені сіздің урамның тігі башынан бір басқыштан тәгәратып түсірділер. Тамашачы Илдусны беренче рольләреннән үк яратты. Ромео һәм Джульеттада Ромео, Казан егетләрендә Тукай, ике хуҗа хезмәтчесендә Сильвио, соңрак Илгизәр плюс Верада Илгизәр, Муллада Бәдретдин. Илдус Габдрахманов өчен Камал театр сәхнәсендә спектакльләрне режиссерлар махсус куялар. Шуларның берсе Фәрит Бикчентаев сәхнәләштергән Лопе Веганың биюче спектакле озак еллар театр сәхнәсендә зур уңыш белән барды. Илдус театр артистлыгына түгел, кинорежиссерлар да аның белән бик теләп хезмәттәшлек итә. Нинди алкышлар кирәксең сиңа? Алкышларның аймасы була, халык бит күз чабып, синең сәнгатеңә рәхмәтен белдерә. Бәяли. Аның позитивлыгы ул шундый менә сиңа күчә дә син дә шундый уянып, эшлисең килеп, шундый теләк туа. Шуңа күрә аннан соң Илдусның шундый ягы бар. Менә бәйрәмнәр булсынмы, туган көннәр булсынмы, премьерлар, ул үзенең партнершыларына гел бүләкләр ясый. Бию пәриендә ул миңа шундый муенса бүләк итте, көмеш муенса, күз тимәсен, сине сакласын дип шундый теләк белән ул миңа шундый бүләк ясады. Туган көнемә алар менә игә Илтизәр алып кайтты, алар исеменнән бер кәрҗин чәчәк. Шуңа күрә ул шундый сюрпризлар эшләргә бик ярата һәм кеше күңелен күрергә. Бию пәриендәге Сәйяр Рамиев роле Илдус Габдрахмановның иң йолдызлы рольләренең берсе дип әйтсәк була. Тамашачы тарафыннан үтә дә җылы кабул ителгән спектакльне режиссер Илгиз Зәйнәев нәкъ Илдус өчен куйган. Мондый бәхеткә бик сирәк артист кына ия була. Биюләрне Илдусның тормыш иптәше Сәлимә Әминова сәхнәләштергән. Комедия артисты дип кенә дә әйтеп булмый. Ул анда драма артисты дип кенә әйтеп булмый. Мәсәлән, ул шулай булды шулда нинди нечкә, нинди лирик герой иде. Минем үлеп яратты да ул инде иштән кабахат кеше, иштән ниндидер принциплары булмаган, ниндидер усал кешене уйнады. Ана тамашачыларга билгеле аны алай кабул итәргә
Ауыр Илдусованы бүте мындай рольлер ойнамайын, сені мындайны көресі келмейді деп көресің олай бет ойнағандыр. Белгілі, әгер де спектакльда пьесадан индидер харекетчен роль болса, индидер пластикаға, яки биюге тартым роль болса, бірінші ратта инде Илдусовы келіп баса. Ләкин ул аның ампласы түгел, ул киң кырлы. Илдус белән Сәлимә бүген исә Казан хореография училищесында актерлык осталыгы дәресләрендә алып баралар. Вы должны будете ее закрыть в танце. Там, Танцы закрыть, чтобы... Син артист. Син театр артисты. Илдус бит ул аяклары белән дә сөйли, беләсеңме? Ул менә аның аяклары менә аның биюләре, нитүләре ул шул кадәр оста биюче. Бездә миңа калса ул әлбәттә ул театр актер буларак та бик кызыклы, һәм шул вакытта характерный актер буларак та бик кызыклы. Уйлый торган актер сәхнәдә ул. Иң мөһиме миңа калса ул кеше буларак та бик гаҗәеп егет. Аңа менә бер сүз әйтү җитә, ул бер кайчан бер нәрсәдән баш тартмый. Мин Илдусның бер кем белән дә нигә килгәнен, сүзгә килгәнен, үзе турында менә мин ничек дип сөйләгәнен бер кайчан ишеткәнем юк. Ул һәр вакыт кешеләргә ягымлы, ул һәр вакыт елмайыр. Алар хатыны белән икесе дә шул кадәр Сәлимә белән алар шашлар. Чынлап торып берсе тапканнар. Мин бәхетле шушы театрда эшләвем белән, шушы театрда яшәвем белән. Менә шундый ул ихлас, саф күңелле, бөтен барлыгы белән тамашачысына бирелгән театр һәм кино актеры Илдус Габдрахманов.